ерак араларны якынайтып, кояш сыман жылытып торучы йомшак күңелле якыныбыз Мусякаева Гүзәл Исхаковнага бүген 20 май көнне 50 яшь тула. Шул уңайдан җылы теләкләребезне без Газиз әтисе, яраткан тормыш иптәше Яхия, улы Марат, апасы Зифа, племянниги Расим, племянницасы Найля, Евлашевадан кияве Хамид, сеңле Алсу, племянниги Азиз, племянниги Алмаз җиткерергә ашыгабыз. Газиз кешебез 1972 елның 20 майында Пенза өлкәсе Улытруев авылында 3 кыз бала арасыннан уртанчысы булып якты дөньяга аваз сала. Аңа яратып гүзәл исеме бирәләр. Исеме җисеменә дә туры килә. Ул бар яклап гүзәл кеше буларак җитешә. Мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәрендә заводта лабораторияда хезмәт юлын башлап җибәрә. 1993 елны гомерлек мәхәббәтен очратып, күрше авыл егетенә кияүгә чыгып, ерак Нижневартовск шәһәренә барып урнаша. Инде 28 ел буена татулыкта һәм мәхәббәттә алар гомер кичерәләр. 1995 елны нәсел дәвамчылары, кадерле уллары Марат туып, гаиләне шатландырды. Әти-әнисе сыман алма алмагаштан ерак китми дигәндәй, ул да тырыш булып, Омск шәһәренең медицина дәүләт университетын тәмамлап, офтальмолог табибы булып эшли башлады. Шөкер, бүгенге тормышларына күзләр генә тимәсен. Киявебез дә бик йомшак күңелле, ярдәмчел, ел сайын авылга кайтып, хәлләрне белешеп йөриләр. Без аларны һәр вакытта да көтеп калабыз. Кадерле кешебез, гомереңнең бик гүзәл чорына җитештең. Син әле гомереңнең уртасы, бусагасына гына килеп бастың. Ләкин шуңа карамастан син көзгегә кара әле. Нинди яшь күренәсең. Бүгенге көндә әле сине назлап телгә алып әни дип атар кешең бар. Бу үзе бәхет. Бар кардәшләрең, дусларың белән аралашып матур гомер кичерәсең. Гүзәлебезне без бик тырыш, акыллы, күпләргә үрнәккә куярлык хатын-кыз дип тасвирлар идек. Нинди эшкә алынмасын, барысын да булдыра ала төсле. Аның тагын бер матур ягы бар. Ул сабыр кыла белә. Һәм бар авыр вакытында да сине тыңлап, үзенең алтын киңәшен бирә. Җылытыр өчен, юатыр өчен сүзен дә таба. Без аңа киңәшләре өчен дә, бар күрсәткән ярдәме өчен дә олы рәхмәтебезне укыйбыз. Бәла-казалар сине шикләтеп үтсен. Худай фәрештәләре канатларын җәеп, тик саклап йөритсеннәр. Тормышта нинди генә хәлләр булса да, һаман шундый ук ачык йөзле, киң күңелле, олы йөрәкле туганыбыз, якыныбыз булып калуыңны телибез. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Гүзәлебез бүген каршылый матур туган көннәрең. Шатлык истә бу дөньяга аваз салган мәлләрен. 50 яшь дип борчылма син. Бу бит күп түгел әле. Кадер-хөрмәткә төренеп яшә дә яшә әле. Сыкланырлык гомер юлы үттең тап тидермичә, яшә алда да җаныбыз картлыкка бирешмичә. Сине һәр вакыт күрергә без бик шатлар булабыз. Бәйрәмеңдә барсы өчен рәхмәт әйтеп куябыз. Хөрмәтле Гүзәл Исхаковна, юбилейлы туган көнегез мубарак булсын. Алда якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара, синсез һәм минсез генә. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Һәр мизгелене
Сиңа шуны тел